үз ишин башлап жиберди. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бөгелмәдә республика хөкемдарлары яшьләр белән тәҗрибә уртаклаша. Дөнья чиста булсын өчен аны пычратмаска кирәк. Су куюны тыелган сулыкларда патруль көчәйде. Россия президенты Владимир Путин халык белән традицион туры эфиры вакытында мәктәп яшендәге балалар өчен бер тапкыр бирелә торган 10 мең күләмендәге түләүләрне дә 6 яшьтән бирергә тәкъдим итте. Моңа бәйле карарны аның хакимияткә мөрәҗәгатеннән соң кабул иттеләр. Яңа төр пособиене Татарстанда 8дән алып 17 яшькә кадәр балалар тәрбияләүче гаиләләр дә алачак. Алар өчен 189 миллион сум акча юнәлдереләчәк дип хәбәр итә Татар информ агентлыгы. Тулы булмаган гаиләдә тәрбияләүче 8дән алып 17 яшькә кадәр балаларга тиеш булган яңа айлык пособие өчен гаризалар 1 июльдән кабул ителә башлый. Бу хакта 29 июньдә Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган брифингта Россия Федерациясе пенсия фондының Татарстан Республикасы буенча бүлеге идарәчесе Эдуард Вафин хәбәр итте. Брифинг видеоконференц элемтә режимында республиканың барлык муниципаль районнары белән узды. Төп тема 8 яшьтән алып 16 яшькә кадәр балалы тулы булмаган гаиләләргә, шулай ук йөклелекнең иртә срогында исәпкә баскан йөкле хатын-кызларга айлык түләүләр турында. Түләүләр гаиләнең җан башына уртача кереме безнең төбәктә җан башына яшәү минимумыннан артмаган 9955 сум тәшкил иткән очракта бирелә. Социаль түләүләр август аеннан башлана. Шуңа күрә июльнең 1 көннәрендә кабаланырга мәгънә юк. Түләүләр бердән-бер ата-анасы булган гаиләләрдә тәрбияләнә торган балаларга яки суд карары белән алимент түләүләре билгеләнгән, әмма гаиләләр нинди дә булса сәбәпләр аркасында аларны алмаучыларга тиеш. Мондый гаиләләрдә берничә бала булса, аларның барысы да акча алачак, диде Эдуард Вафин. Спикер аңлатканча, түләүләрне туу турында таныклыгында әтисе турында мәгълүмат бөтенләй юк, яисә әни сүзләреннән язылган балалар алачак. Шулай ук пособие ата-аналарының берсе вафат булган гаиләләргә бирелә. Республикада мондай түләүгә 38 меңнән артык бала дәгъва итә ала. 2021 елда түләү күләме бала өчен яшәү минимумының 50% тәшкил итәчәк. Бу 4997 сум. Түләүләр 12 айга билгеләнәчәк. Бөгелмәдә яңа музей ачылды. Ул шәһәр суды бинасында урнашкан. Музейны ачу тантанасында Республика судьялар советының 7 әгъзасы катнашты. Алар бирегә күчмә утырышка килгән иде. Тулырак Бөгелмәдән махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Татарстан Республикасы судьялар советы Бөгелмәдәге очрашуны күчмә утырыш белән башлап җибәрде. Ул видео элемтә форматында барды. Моңа таҗлы вирус пандемиясе сәбәпле. Ул булмаса, Татарстан хөкемдәрләре бөтенесе дә Бөгелмәдә җыелган булыр иде. Традиционно эти мероприятия, естественно, в Верховном суде у нас проводятся, но раз в год мы всегда планируем. Традиция буенча мондый утырышлар республиканың югары судында алып барыла. Елына бер тапкыр без урыннарга чыгабыз. Бу Бөгелмәнең хөкем җәмәгатьчелеге өчен аеруча дәрәҗәле. Видео киңәшмәдә республиканың бөтен судьялары катнаша. Ички сорауларны шишәбез. Будет участвовать в этом мероприятии. Хөкемдарлар киңәшкән вакытта суд заллары буш тормады. Биредә Бөгелмә шәһәре уку йортларының юридик факультеты студентлары өчен хезмәт хокукы буенча модельле хөкем процессы оештырылды. Аны Россия дәүләт гадел хөкем университеты студентлары алып барды. Алар хезмәт мөнәсәбәтләренең хокукый табигатен, эшкә кертү нигезләрен, хезмәт килешүен тиешенчә рәсмиләштерүне, производствода бәхетсезлек очрагын тикшерү тәртибен карадылар. Нас еще пригласили в Казанский суд. Барысы да кызык, бик яхшы аңлаталар. Безне әле Казанга югары судка экскурсияга да чакырдылар. Барасы килә әлбәттә, бик кызыклы бу. Соңыннан юридик факультетта укучы студентлар республика хөкемдарлары белән очрашты һәм яңа музей экспонатлары белән танышты. Музей җирле судьялар ярдәме белән булдырылган. Экспонатларны берәмтекләп җыйганнар. К открытию музея мы готовились основательно. Бу моментны көтеп алдык. Биредә экспонатлар күп. Мәсәлән, суд мантиясы, ул хөкем символы. Фотоларда Бөгелмә суды бинасы төзелешен, безнең судьяларны күреп була. Иң кадерле экспонат бу Василий Иванович Федоровның китиле. Ул безнең суд рәисе булып 30 ел эшләде. Документлары да бар. Председателя Бугульминского городского суда Василия Ивановича Федорова. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Дөнья чиста булсын өчен аны пычратмаска кирәк, диелә япон мәкалендә. Әгәр дә безнең халык шушы кагыйдәне истә тотып яшәсә, бүген Әлмәт сусаклагычы буйлап өмә ясап, чүп-чар җыеп йөрүнең кирәге булмас иде. Өмәдә хәбәрчебез Алса Амирова да катнашты.
Әлләнә тирәме хезмәт чиста тоту өчен һәркем үз өлешен кертә ала. Моның өчен бүгенгедәй әмәлләрдә катнашырга яисә гап-гади кагыйдәне үтәргә кирәк. Бары тик үзең ял иткән урынны чиста итеп җыештырып тотарга кирәк. Тышта эссе һава торышы шәһәр халкын табигать кочагына чакырып тора. Үз вакытында агач куаклардан чистартылып, рәткә китерелгәч, Әлмәт усаклагыч яр буе кешеләрнең яраткан ял итү урыны әйләнде. Кызганычка каршы, калабыз халкы арасында ял итү культурасы аксый. Табигать анага карата сак караш юк. Шунлыктан бүген Әлмәт экологлары башка оешмалар белән берлектә сусаклагыч янын җыештырга чираттан тыш өмәгә чыкты. Кешеләр киләләр, ял итәләр. Үзләреннән соң бик күп мусор калдыралар, бер нәрсә җыймыйлар. Но несмотря на то, что вот люди сами отдыхают, жалобалар күп үзләреннән, кешеләрдән. Менә үзләреннән соң җыештырсалар, может быть, чистарак булыр бөтен җирдә. Яр буйлап барганда бик күп учак урыннары, алар кырында ташланган пыяла шешәләр, бетмәс төкәнмәс тәмәке төпчекләрен күреп була. Әйтергә кирәк, әлеге урында су керергә һәм учак ягырга, шөпне теләсә кая ташларга ярамый. Моның өчен штраф суммасы 500 сумнан 3000-гә кадәр дип белгечләр. Ләкин бу чикләүләр кәеф сыфа карарга яратучыларны туктатмый. Безнең инде Әлмәтләргә мөрәҗәгать итәс килә. Ял иткәннән соң үзегезнең арттан шөпне алып китәргә, махсус урыннарга ташларга кирәк. Үзегезнең арттан калдырмаска, чөнки этләр дә төрле җиргә тараталар, җәмсезләнә. Чиста шөпләмәгән урында, җыештырган урында түгел. Шуны истә тотып, үзегезнең арттан шөпләрне ташларга кирәк. Шуны бик сорыйдыр. 2 көнлек экология хезмәткәрләре 20 капчыктан артык шөп җыеп ташлаган. Ләкин шуңа да карамастан аларны күләме кимергә җыелмый да, чөнки өстәлеп тора. Бүген өмәдә Водоканал, Дорсигнал, Светсервис, Әлмәт юллары идарәсе, троллейбус идарәсе актив яшьләре катнашты. Шишмә буе 5 километрдан да артык сусаклагыч яры буйлап капчык шөп җыелды. Ял иткәчтен чиста булсын, рәхәт бит шулай. Якын арада табигать сакчылары 2 аңлатма Әлмәт тәлеп куярга һәм өстәмә рәвештә 2 мусор контейнеры куярга җыйналар. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аномаль эсселектән качырга тырышып, кешеләр сулыкларга якынрак омтыла. Әмма беренче карашка зарарсыз су коену төзәтеп булмаслык нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Әлмәт муниципаль районының Березовка авылы буасында 27 июнь көнне фаҗига була. Әти-әнисе белән ял итәргә килгәч, суда 7 яшьлек малай үлә. Шуңа бәйле рәвештә Әлмәт коткаручылары су коену тыела торган сулыкларда патрульлекне көчәйтте. Сулыкларда даими рейдлар 1 июньнән башлап үткәрелә. Коткаручылар халык белән профилактик әңгәмәләр үткәрә, суда һәм сулыклар янында үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында искәртүче белешмәлекләр тарата. Скажем, стала напряженная. На сегодняшний день су объектларында киеренке хәл. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы буенча суда 39 бәхетсезлек очрагы теркәлгән. Кешеләр һәлак булдылар. Үлемнең төп сәбәбе билгеләнмәгән урында һәм исерек килеш су керү. Әлмәт районында коену өчен рөхсәт ителгән бердән-бер урын махсус җиһазландырылган шәһәр пляжы. Аның да уң як ярыгына. Текә төшү аркасында яшел яр читендә су коенырга ярамый. Шулай ук анда чишмәләр ага, алар үз чиратында күзән җыеру һәм тән шуын тудырырга мөмкин. Комлы ярда бу көннәрдә кешеләр күп. Шәһәр халкы һәм кунаклары эсселектән кутылырга тырышып, анда буш вакытларын үткәрәләр. Узган ел килгән идек, безгә бик ошады, шулай ук эсселектән кача идек. С внуками приходим. Атнага бер тапкыр киләбез, оныклар белән киләм. Оныкларым Мәскәүдән кайтты, аларга бик ошый. Мәскәүдә монда чиста ком юк диләр алар. Ял итүчеләр балаларга аерым игътибар бирәләр, аларны бәхетсезлек очракларыннан саклау өчен контрольдә тоталар. Просто не выпускай из глаз. Күздән чыгармыйм баламны, аның артыннан гел карыйм, хәтта коенырга да йөрмим. Менә монда басып торам һәм карыйм. За ребенком обязательно в воде. Суда бик сак булырга кирәк, чөнки балалар тик тормас. Теләсә кайсы секундта нәрсә дә булса эшли ала. Пляжда коткаручылар даими кизү тора. Куркынычсыз коену урыны аерым әйләндереп алынган. Суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен үтәп һәм барлык кирәкле куркынычсызлык чараларын күреп кенә ялны фаҗигале нәтиҗәсез үткәрергә була. Әлмәтебез кешеләре белән данлыклы. Нефтчеләр каласында Татарстаныбызның данын иракларга илтүче шәхесләр бихисап. Араларында 100 яшәр әби апаларыбыз да бар. Шуларның берсе Сәлимә Төхвәтуллина. Аны бүген шәһәр җитәкчелеге һәм туганнары тәбрикләде. Күп санлы кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Лина Хәсән шиндә булып кайтты.
100 yaşar Сәлимә апа озын гомернең сире тату булуда дип әйтә. Бүген дә Сәлимә апаны 100 яшы белән котларга балалары төрле шәһәрләрдән җыелганнар. Сәлимә апаны бөтен балалары, оныклары бик нык ярата. Аның 20дән артык оныгы бар. Һәрберсе Сәлимә апа янына бик теләп кайталар. Чөнки Сәлимә апа гаиләнең терәге булып тора. Төхвәтуллина Сәлимә апа 1921 елны Тайсуанда туа. 7 классны тәмамлагач Бөгелмә педагогия училищесында белем ала. Әлмәт районында 1 ел эшләгәч Бөек Ватан сугышы башлана. Бу елларның авырлыгы яшь белгечнең күңеленә гомерлеккә сеңеп кала. Сәлимә апа төшкә кадәр балалар укыта, төштән соң агитатор итеп җибәрелә. Колхоз эшенә дә өлгергә мәҗбүр була. Танк колоннасына, самолетлар эскадрильясына дип сугыш барган җиргә акча җыю бурычын да лаеклы башкара ул. Ул елларны кышлар бик салкын булды. Без хәзер моны тыйылдан носкилар, бияләйләр, җылы бияләйләр, җылы носкилар әзерләп җибәрдек фронтка дип. Мин әйтәм, бу фронтка барып җитәм икән соң. Юлда туктап калмыйм икән. Туктале. Шушы үзем ясаган бәйләгән носки бияләйләр эченә адресымны яздым да куйдым барсырда. Берәр хәбәр килмәс микән дип. Хәбәр озак көттерми. Сәлимә апаның посылкасын алган солдат Украина кешесе булып чыга. Украина балга бай, сугыш беткәч бал ашарга килерсез дип чакырып та кала әле ул. Хезмәтебез югалмаганга, сугышчыларга барып җиткәненә куандым ди ул. Бер заман ишетәбез сугыш биткәнне, сугыш битте дигәнне. Кем кайда баскан, кочаклашабыз, авныбыз җирдә, урра кычкырабыз, җиңдек, без җиңдек дип инде шундый шатлык булды ул безгә, гомерлек онытылмаслык булды инде. Аның белән эш бетми, җимерелгән шәһәрләрне тургызырга кирәк. Халыкка мөрәҗәгать итеп, займнарга, язларга агитация алып бара. Яраланып кайткан бер егеткә кияүгә чыгып, авырлыкларны җиңә-җиңә 5 бала да үстерәләр. Безнең әнкәй гомер йомгакларын сүтсә дә, үзе матур, күңелле, саф күңелле булып калды. Ул бөтен кешеләр белән дә хәзер дә әле аралашып яши. Ул безне сабыр булырга, түзем булырга, бөтен туганнарны, кешеләрне хөрмәт итеп, балаларны хөрмәт итеп яшәргә өйрәтте. Хәзер дә безнең йортның ул терәге, ул әле гаилә учагын сүндермичә, хәзер дә безне бергәләштереп яшәтә. Бергә ул безгә маяк. 30 елдан артык балалар укыткан Сәлимә апаны хезмәт батырлыгы өчен медале белән бүләкләп лаеклы ялга озаталар. Шуннан соң әле ул озак еллар ветераннар советында эшли. Бүген дә Сәлимә апа бик хәрәкәтчән, сәламәтлегенә зарланмый. Сугышлар булмасын, тынычлык белән яшәргә язсын ди ул. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикада сабан туйлар дәвам итә. Азнакай районының 2 авылында бер юлы Таллы бүләк һәм Яхшыбайда милли бәйрәм торак пунктларга нигез салынуның 100 еллыгы белән туры килде. Сүз махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллинага. Таллы бүләк авылында зур бәйрәм, сабан туйы, авылның 100 еллыгы һәм аның тарихына багышланган китап тәкъдим ителде. Зур юбилей дата бит, авылның 100 еллыгы һәм без инде кичкенә генә китап чыгарабыз дигән, ләкин авыл халкы бик гыйлемле һәм инде дәррәү күтәрелеп, bütün tarixларын язып, моннан чыккан шәхесләрнең язмаларын күтәреп, менә шулай бик матур китап чыкты. Бу китапны без инде туган телләр елында Чит республикада бастырырга булдык. Мари Эл илендә менә шулай итеп без инде бу китапны кулга алып, бердәмлек булсын, бердәмлектә көч һәм киләчәктә дә шундый авылларыбыз китаплары чыгып торсын дигән нияттә калабыз. Район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм белән котлап авыл җирлегенә 300 мең сумлык сертификат тапшырды. Бәйрәм котлауларга, бүләкләргә, уеннарга бай булды. Рәхмәт инде хәзер менә әйбәт, барсы да әйбәт. Эштә әйбәт, эшләүчеләр дә әйбәт дигән сыман бергә инде тик ятарга иде генә. Эстрада йолдызлары Гүзәлим һәм Салават Миннеханов халыкка дәртле җырларын бүләк иттеләр.
Яңакай районы Яхшыбай авылына 100 яшь тулды. Әлеге истәлекле датаны авыл халкы узган ялларда үткәрелгән Сабан туй бәйрәмендә билгеләп үтте. Яхшыбайлыларны бәйрәм белән район җитәкчесе Марсель Шайдуллин тәбрикләде. Яхшыбай авылының 100 еллык юбилей белән барыбызны да тәбрик итәм, барыбызны да котлыйм. Авылларыбыз яшәсен, шундый матур, зур бәйрәмнәр үтсен, очрашулар үтсен. Яхшыбай, Мәскәү авыл халкы, юбилейгыз белән, 100 яшьлек юбилей белән тәбрик итәбез. Исән сау гына, матур гына яшәргә язсын, матур итеп, Сабан туйны, бәйрәмне үткәрергә язсын. Яхшыбай быел иң төзек авыллар бәйгесендә 3нче урынга лаек булган. Гасыр эчендә авыл югалмаган, үскән, ныгыган. Яшьләр бирегә кайтып төпләнәләр, йортлар коралар. Авылга асфальт юл, газ, су үткән. Бәйрәмдә авыл халкы һәм килгән кунаклар җырлап, биеп, уеннарда катнашып күңел ачтылар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.